أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Барлык мактау, шөкерләребез Аллаһы Тәгаләгә булып, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссәламгә күңел түребездән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез ирешсә иде. Бу дөньяда Аллаһ Тәгалә бөтен әйберне парлап яраткан. Менә шулай күз алдына китерсәк, бар изгелек һәм изгелекнең капма-каршысы гынах. Аллаһы Тәгалә безне төп максатыбыз бу дөньяга Аллаһның барлыгына, берлегенә ышанып, ибадәт кылу, изгелек кылу. Ләкин инде Аллаһ Тәгалә шулай ук фәрештәләрне дә яраткан һәм шайтаннарны да яраткан. Кеше булгач, бу дөньяда без изгелек тә кыла алабыз, гынахлар да эшли алабыз. Ләкин Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте киң. Менә берәр изгелек кылсак, аның савабы 10 мәртәбә, 700 мәртәбә, хәтта аннан да күбрәк язылырга мөмкин. Ә инде кеше гынах кыла икән, әгәр тәүбә кылса гынахыннан соң, Аллаһ Тәгалән гафу сораса, кемнедер рәнҗеткән булса, анардан гафу сораса, Аллаһ Тәгалә ул гынахны хәтта язмаска да мөмкин. Әгәр дә тәүбә кылмаса, гынахка бер гынах иттереп язылып куела. Ә гынахларның зарары, гынахларның куркынычлыгы нәрсәдә дисәк, гынах шундый әйберләр, ул Аллаһы Тәгаләнең тойган әйберләре. Бу гамәлне кылгач, Аллаһы Тәгаләнең ачуландыра торган гамәлләр. Гынах кылсаң, кеше дөньяда да, ахиратта да бәхетсез була торган әйберләр. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, кеше фәрештә түгел. Бик кызганыч, гынахлар кылабыз. Хәтта намаз укыган кеше дә, уразалар тоткан кеше дә мин бер гынах та кылмыйм дип әйтеп булмый. Ләкин гынах кылабыз икән, гынахыбыз белән без мактанып, масаеп йөрмәсәк иде. Аллаһы Тәгалә гынахларыбызның гафу итүен теләсәк, ул гынахлар өчен без оялырга тиешбез, үкенергә тиешбез, аларны яшерергә тиешбез. Аллаһы Тәгалә гынахларны гафу итүче. Ләкин бар шундый гынахлар, зур гынахлар. Хәтта кайбер галимнәр әйткәннәр, гынахларны зурга да, кечкенәгә дә бүлергә кирәкми диеп, ләкин зур гынахлар бар. Алар барыбер бар. Гынахларның да иң куркынычлы, иң зурысы ул ширк кату. Алладан башка икенче илаһка, икенче Аллага табыну, кеше белән Аллаһ арасында арадашчы кую. Әгәр кеше бу гынахына тәүбә кылмаса, Аллаһдан гафу сорамаса, бу гынахны Аллаһ Тәгалә гафу итми. Башка гынахларда, әлбәттә, без бөтен гынахка тәүбә кылырга, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорарга тиешбез, әмма кайбер башка гынахларны Аллаһ Тәгалә гафу итәргә мөмкин. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, без гынахларга җиңел карамасак иде. Бу кечкенә гынах, бу мәкрух, моны эшләсәң дә, бәлкем Аллаһ Тәгалә сорамас, бәлкем моның бернинди зарары булмас дип түгел. Хәтта Коръәндә дә әйтелгән, тузан бер хәтле кечкенә генә гынах эшләсәгез дә, кечкенә генә изгелек кылсагыз да, аны кыямәт көнендә күрәчәксез дип. Тамчыдан күл җыйла дип әйтәләр бит. Бәлкем без кечкенә гынах дип, аны күп эшләп, тәүбәләр кылмасак, ул шундый зур гынахка, шул гадәткә әйләнеп китергә мөмкин, һәм кыямәт көндә Аллаһ каршында, Аллаһ сакласын, олы гынахлар белән, олы гынах кылган кебек кайтып басырга мөмкинбез. Менә шайтанның, мөхтәрәм җәмәгать, максаты бит инде аның нинди, үзе белән бергә кешеләр дә җәһәннәмгә бергә керүләрен тели. Һәм шайтан һәрбер кешегә үз юлын таба. Кайбер кеше килеп әйтергә мөмкин, син әле гынахсыз, мәчеткә йөрмәсәң дә була, мәчеткә гынахлы кешеләр йөриләр, алар зур гынахлар эшләгәннәр дә, хәзер гынахларын юыр өчен намаз укып йөриләр. Син андый зур гынахларың юк, син изге кеше, бармасаң да була, аннары барысың дип,
әйтергә, шулай сузырга мөмкиннәр. Шундый шайтан шундый фикер китерергә мөмкин. Кайбер кешегә киресенчә, син инде гөнаһка баткансың, син мәчеткә йөрсәң дә, намаз укысаң да, укымасаң да, Аллаһ Тәгалә сине инде гафу итми, син гөнаһка чумгансың бит, дип шулай кешенең күңелен төшерергә мөмкин. Ләкин ике юлда да, ике кешегә дә белергә кирәк, беренчедән гөнаһка баткан дип шундый фикерләр килә башласа, Аллаһның рәхмәтеннән өметне өзмәскә. Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһның рәхмәтеннән өметегезне измәгез дип әйтә. Аллаһның рәхмәтеннән өметне өзү ул үзе гөнаһ. Аллаһ Тәгалә иншалла гөнаһларыбызны гафу итә. Нинди зур гөнаһ булса да, кеше ихластан тәүбә кылып, ихластан гафу сораса Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә аны гафу итә. Ләкин онытылмаса кирәк, мин шундый изге, мин инде качандыр мәчеткә дә кергәем, качандыр садака да биргәем, качандыр кемгәдер булышканда идем, мин шундый изге кеше дип тә без үзебезне әллә кемгә санап бирергә тиеш түгел. Безнең изгелегебезне Аллаһ Тәгалә кабул итте микән әле? Ихласлыгыбыз җитте микән әле, юкмы? Менә мусульман кешенең, иманлы кешенең, мөхтәрәм җәмәгать, ике әйбер янәшә йөри, ул өмете бар, иншалла Аллаһның рәхмәтенә ирешәм дип, һәм шул ук вакытта курку да бар, Алла сакласын, Аллаһ Тәгалә гөнаһымны гафу итмәсә, нәрсә эшләрмен икән дип. Урысча әйткәндә финалы, финишы, иншалла аның инде кыямәт көнендә без күрәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.